Эльмира Зарипова белән сөйләштек. Эльмира Мировна, исәнмесез? Исәнмесез. Ихтыяри рәвештә киткән ир-егетләрнең балаларына акчаны алу өчен хатыннары, гаиләләре ниндидер документ җыярга, каядыр барырга тиешме? Аның тәртибе нинди? Дөрестән дә алар шулай ук бөтен мобилизациягә чакырылган ир-атларның балаларына Рөстәм Нургалиевич йөкләмәсе буенча безнең 20 мең каралган. Һәм аны алыр өчен беренче гаризаны кирәк матди ярдәм социаль күрсәтү үзәкләренә гаризаны тапшырырга. Ул һәр муниципаль районда эшли һәм аны төрле льготаларны ала торган кешеләр, хатын-кызлар кемнең балалары бар, алар беләләр, кая алар урнаша. Беренчедән гариза бирелә. Без менә бу гаризаларны аның формасын һәр хатын-кызга бирдек. Һәм график буенча аларны теркибез. Кемдер үзе килә, кемдер бер районда торып, алар икенче районга күчкәннәр, менә кая торалар, шу районга киләләр һәм инде менә бу гаризаны язалар. Аннарысы икенчедән баланың туу таныклыгы һәм инде банктагы счетны. Кемдер кызганычка каршы алып килә әтинең счетын. Менә без ул мобилизациягә киткән икән, ул әти, аннарсын ничек ул счеттан акчаны күчерә, карточкасын калдырса ярый, ә менә шуңа күрә ул акчаны алыр өчен ул счет хатын-кызга бәйләнгән булырга тиеш. Өлеше мобилизация буенча киткән ир-егетләрнең гаиләләренә 20 мең сум акча узган атнадан күчә башлады. Аны алучылар бар, алырга өлгермәүчеләр бар. Менә кемнәр алырга өлгерде инде? Кем гариза язган, кемнең хәрби военкомат буенча алар безгә бирделәр информацияны мобилизацияләнгән гражданнар турында, без аларга түләдек. Калганнар, кемгә бүгенге көндә түләмәгән икән, аларның ниндидер документларда проблемалары бар. Ешкылар нинди проблемалар белән очрашырга туры килә? Әтик кемнеңдер фамилиясе бер документта була язылган, әтик менә туу таныклыкта баланың икенче. Һәм кемнеңдер әтисе язылган, кемнеңдер төрле бу бит тормыш, һәм инде алар без кайчандыр 20 меңне алабыз, документларны тәртипкә китерик дип уйламаганнардыр инде. Республикада соңгы ай ярымда ЗАГСларда никахларын теркәү очраклары артты. Шул вакытта әниләр һәм әтиләрен раслата башлады. Менә бу эштә компенсация алу белән бәйле дип беләбез. Ул ничек йогынты ясый бу эшкә? Дөрестән дә бүгенге көндә менә мобилизацияләнгән гражданнар белән 1 меңнән артык никах теркәлде. Һәм инде 200дән артык баланың әтиләре мобилизацияләнгән гражданнарның әти булу факты теркәлде. Бар бит әле шундый гаиләләр, ире бер төбәктә теркәлгән, хатыны Татарстанда теркәлгән, яисә киресенчә, менә андый очракта да биреләме бу акча? Бу акча бирелә беренчедән кемнең баласы бар, икенчедән кем мобилизациягә киткән безнең Татарстанның хәрби комиссариаты аша. Чөнки без алардан алабыз мәгълүматны, бу ир-ат мобилизацияләнгәнме, юкмы? Кире кайтмаганмы, юкмы? Безнең бар шундый әйтик фактлар, кайчан күп балалы ир-ат үзе теләге буенча мобилизациягә китә, катнаша һәм аларның бөтен балаларына шулай ук түләнә акча. Кем гариза бирде, алар арасында 95%тан артык бүгенге көндә ул акчаны без түлибез. Без аны көн сайын түләп барабыз. Бик зур рәхмәт сезгә.